Yaşlıları şıklasın şu yaşlı gelinin dertleşerin Batur kızlar tınlasın Sarmalı boya, sarmalı boya, sarmalı boya dolu girer Yaşlar şayılı Batur'unda uyanık kışır girer Şehirlere doğru
Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сәнгатьне яраткан, милләтне яраткан тамашачыбыз. Сегодня для нас большая честь праздновать юбилей великой женщины, которая воспитала плеяду великих артистов, которая дала много творчества, которая всегда стремилась идти вперед. Хөрмәтле Лима Галиевна, юбилейгез белән Татарстан дәрәҗәле бейансаны сезне котлый. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые слушатели. Добрый вечер, дорогая наша любимая Лима Галиевна. Мы знаем вас как человека просто с неуемной энергией, с волей действительно победителя. Вы подарили ансамблю за многие годы яркие и интересные программы. Ансамбль с вашим участием становился лауреатом многочисленных, очень престижных международных и всероссийских фестивалей. Был удостоен высоких государственных наград. Поверьте, мы все это помним, знаем, для нас это очень ценно. И спасибо за такую богатую историю, которую вы подарили ансамблю. Лима Галиевна, знаем совершенно точно, вы всегда были и остаетесь вместе с ансамблем. Вы разделяете нашу судьбу. И сегодня позвольте в этот теплый вечер, ваш вечер, пригласить вас на сцену, чтобы вы еще раз ощутили тепло ансамбля, еще раз услышали очень добрые и очень искренние аплодисменты в вашу честь. Приглашаем вас, Лима Галиевна. Свет в зале можно? На сцену приглашается юбиляр, народная артистка Российской Федерации, заслуженный деятель искусств Российской Федерации и Татарской АССР, профессор Лима Галиевна Кустабаева. Под ваши бурные аплодисменты. Для поздравления юбиляра на сцену приглашается заместитель министра культуры Республики Татарстан Дамир Данилович Натфуллин и заместитель председателя Национального совета Всемирного конгресса татар, исполнительный директор Фонда поддержки развития культуры при Раисе Республики Татарстан Нурия Миннахметовна Хашимова. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Hayırlı kеш, hürmetli юбилярыбыз Лима Галиевна. Шыннан да, жыр бию ансамблі белән сезне айыру мөмкин түгел. Сезнең зур хезмәтегез зур хөрмәткә лаек. Сез татар мәдәниятенә, татар сәнгатенә бик зур өлеш керткән шәхес. Сез тырыш булган, көчле хатын-кыз. Үзегезнең хезмәтегезне яратасыз, халкыгызны яратасыз, телегезне, милләтегезне яратасыз һәм бүген дә тугры булып яши бирәсез. Сезнең һәр эшегез үрнәк. Шушы җыр бию ансамбленә сез күпме, сезнең эшләгән чорда күпме бүләкләр, күпме җиңүләр алып килгәнсез бергә шушы коллектив белән бу зур соклануга лаек. Иң зур, иң дөрес бәяне халык бирә. Россиянең халык артисты исемен йөртү нәкъ әнә шул турыда сөйләй. Сезгә алга табада саулык, сәламәтлек, шушы үзегезнең белемнәрегезне биреп, үзегезнең киңәшләрегезне биреп, бүген дә шундый матур итеп, тырышып эшләп, иҗат итеп, озын хәерле гомерләр насыйп итсен сезгә. Һәр көн туар таң сезгә бәхет, шатлык, һәр бер көнне иртә торганда шөкер итеп торырга насыйп булсын. Рәхмәт хезмәтегез өчен, бәйрәмегез белән сезне. Сезгә иң зур, иң матур теләкләрне Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Әсхәт Әхмәтович Сафаровтан җиткерәм. Һәм хезмәтегез өчен аның исеменнән зур рәхмәт сүзләре, сәламәтлек, иминлек, бәхет телим. Бәйрәмегез белән сезне һәм бездән бүләк әзинә.
Hürmetli Lima Галиевна, Татарстан Республикасы Мәдәният министры исеменнән сезне улуг юбилейгыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Чыннан да шулай. Шәхеснең, мәдәният хезмәткәренең юбилей датасы паспортта язылмаган. Аның юбилей датасы менә шулай яраткан тамашачылар алдында юбилей кичә үткәрү. Бәйрәм белән сезне. Уважаемая Лима Галиевна, разрешите зачитать вам поздравительный адрес министра культуры Республики Татарстан в этот знаменательный день. Уважаемая Лима Галиевна, от имени Министерства культуры Республики Татарстан я от себя лично поздравляю вас с юбилеем. Будучи главным хормейстером, художественным руководителем государственного ансамбля «Песни и танцы» Республики Татарстан на протяжении более 30 лет, вы проявили себя высококвалифицированным специалистом, талантливым руководителем. Вы открыли возможности для исполнения новых произведений татарских композиторов, основанных на национальном фольклоре, поддерживали тесные связи с фольклористами республики и использовали их в творческом поиске ансамбля. Ваш вклад в развитие культуры нашей республики невозможно переоценить. Под вашим руководством ансамбль достиг значительных высот, стал символом татарского искусства и гордостью нашей республики. Вы не только талантливый руководитель, но и мудрый наставник для многих молодых исполнителей, которые черпают вдохновение из вашего опыта и мастерства. Ваша преданность делу, творческий подход и безграничная любовь к культуре Татарстана служат примером для всех нас. Лима Галиевна, в этот знаменательный день мы выражаем искренние поздравления, желаем вам здоровья, счастья и новых творческих свершений. Пусть ваш источник вдохновения никогда не иссякнет, а каждый новый день будет приносить радость и удовлетворение от любимого дела. Ирада Аюпова. Байрам Блян. От нас маленький подарок. Благодарим вас. Сәхнәгә чакырыла Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Бүтін дөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары. Бүтін дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакиров. Hürmetli юбилярыбыз Лима Галиевна, Татарның ясы булган Чиләбе өлкәсенең Магнитогор шәһәрендә туып, Татарстан, Казан сәхнәсен яулаган, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең, халкыбызның йөзек кашы булган ансамблебызның сәнгать җитәкчесе булып, үзенең бөтен гомеренең зур өлешен багышлаган. Халкыбызның мәдәният, сәнгать дөньясында үзенең лаеклы рәвештә улпат зат шәхес дәрәҗәсенә үзенең исемен үзе ясаган Лима Галиевна. Бүгенге көндә сезнең иҗатыгыз, сезнең эшчәнлегегез ансамбль белән аерылгысыз. Сез бүген дә алар белән бергә. Әле без менә сәхнә артында Лима Галиевнаны бер кочаклап алып кергән вакытта да ул бу бит минем балаларым дип эндәшәсез. Менә ул сезнең балаларыгыз инде алар арасында безне дә кертеп җибәрә балакайларына. Минем әйтәсе фикерем шул, һәрбер милләтне шәхесләр билгели. Сез дә Лима Галиевна халкыбызның яраткан сәнгать эшлеклесе, яраткан улпат заты. Юбилейларыгыз чын күңелдән котлы, мүбәрәк булсын. Һәм бөтен дөнья татар конгрессы халкыбызга яшәвенә карамастан, бүгенге көндә дә бигрәк тә бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлегенең беренче съездларында сезнең Сабантуй, Төрки дөнья кебек программаларының нәкъ менә сезнең тарафтан эшләнүен хәзер дә хәтерли. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Габдулгаев улы Шәхразиев буйрыгы нигезендә ул имзалаган бөтен татар конгрессы халыкара берлегенең иң улуг бүләген, халыкара медален тапшырырга рөхсәт итегез. Татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләр өчен Бүтән дөнья татар конгрессы халыкара берлеге медале белән Лима Гали кызы Кустабаева бүләкләнә. Рәхмәт сезгә.
На сцену приглашается заместитель главы муниципального округа города Казани Гузель Рамзилевна Сагитова. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сәнгать сөючеләр, хөрмәтле Лима Галиевна һәм әлбәттә коллектив. Бүген чыннан да ниндидер менә шундый тантаналы башланып китте бу кичә, һәм без аңлыйбыз, безнең бүген кичәнең героинясы ул шундый зур шәхес, хәтта монда килгәч тагын да бер тапкыр исбатлады кебек, һәм моның өчен җыр һәм бию коллективына сезне менә шулай һаман да хөрмәтләп, хәтта менә сәхнәдән чыкмыйча басып торулар өчен шәхсән үземнән дә зур рәхмәт әйтим әле. Чөнки без чыннан да кешенең эшләгән вакытта кадерли беләбез, ә инде менә ул киткәч, еллар узгач, аңа бөтенләй башка мөнәсәбәт барлыкка килә. Чыннан да менә кеше гомерен еллар түгел, ә инде шушы еллар тулы булуы, аның мәгънәле булуы билгелидер. Һәм Лима Галиевнаның иҗат юлына, тормыш юлына карасаң, моның шулай икәне күренә. Һәм бүген Илсур Раисовичта булдык, зур сәламнәрен җиткерде. Кызганычка каршы килә алмады, ләкин ул шулай диде: "Мин әле Совет районында аппарат җитәкчесе булып эшләгән чагында да Лима Галиевна сабан туйлар үткәрешә иде. Һәм ул аны һаман да шулай бик хөрмәтләп һәм яратып сезне искә ала. Һәм әлбәттә юбилейгыз белән котлый. Чыннан да җыр һәм бию ансамбле чоры ул аерым бер чор һәм аңа тиңнәр юктыр бу елларга, ләкин безнең шәһәр өчен Лима Галиевна беренче чиратта Сәйдәш мәдәни сарайын җитәкләүче буларак та, җитәкчесе буларак та ул тарихта кала. Һәм аннан соң инде сәнгать җитәкчесе, шулай ук безнең Сәйдәшкә багышланган проектлар. Казан сөлгесе проекты хәзер инде ЮНЕСКОга керде, шуңа күрә ничектер ул менә халыкның нәрсә кирәклеген халык өчен аның аңын тыйымлый белә. Һәм бүген дә ул Сәйдәш мәдәни йортында эшли әле. Ә ничек эшләмәсен шундый кыз кешәйме? Бик зур рәхмәт сезгә, Лима Галиевна, сәламәтлек. Инде сез менә башкорт кызы буларак шул кадәр татар сәнгатенә, татар биюенә өлеш керттегез. Чыннан да зур рәхмәт әйтәбез. Шулай ташып торыгыз, тормыш иптәшегез, уларыгыз, уныкларыгыз һәр вакыт янәшәдә булсын. Бәйрәмегез белән. Һәм инде Илсур Раисовичтан бүләкләр. Рахмат сезгә. На имя нашего юбиляра пришло множество поздравительных телеграмм со всей России и ближнего зарубежья. Благодарственное письмо от имени начальника управления образования исполнительного комитета города Казани Ирика Асафовича Ризванова. От генерального консула Республики Казахстан в городе Казани Искакова Ерлана Узановича. Цветы и поздравительный адрес от ректора Казанского государственного института культуры Ахмадиевой Розы Шайхайдаровны. На сцену приглашается проректор по учебно-воспитательной работе института Эльвира Галиуллина. Добрый вечер, уважаемые друзья. Лима Галиевна, у меня сегодня очень приятная миссия. Позвольте от лица ректора Казанского государственного института культуры Ахмадиевой Розы Шайхайдаровны, от себя лично и от всего профессорско-преподавательского состава института поздравить почетного профессора Казанского государственного института культуры, нашу дорогую, любимую Лиму Галиевну. Лима Галиевна, самое главное, хочу вам пожелать — это крепкого-крепкого здоровья,
творческого долголетия, вдохновения. И, пожалуйста, приходите к нам почаще, потому что ваш вот бесценный опыт, он так необходим нашей молодежи творческой. И мы всегда, вы знаете, что мы всегда рады вас видеть, и двери Института культуры для вас всегда распахнуты. Спасибо вам огромное. Спасибо. Цветы от фонда имени Мустая Карима и поздравительный адрес от имени Альфии Мустаевны и Тимурбулата Каримовых. Поздравительная телеграмма от председателя Башкортостанской республиканской организации профсоюза Иршата Римовича Ниязгулова. На сцену приглашается заслуженный врач Республики Татарстан, председатель региональной автономии Башкир Республики Татарстан, член исполнительного комитета Всемирного Курултая Конгресса Башкир Гали Ахтарович Хасанов. Hürmetli Lima Galiyevna, kaderli Lima apay. Hizde Tatarstan Bashkurtlar isiminden Kurkam юбилейгізмен ихлас көңілден қайнар қотлайбыз. Біз хізді ішлеген, башқарған ішлеріңізге қарап, әр вақыт ғұрурланабыз, хоқланабыз, қауанабыз. Хізге ихлас көңілден қоростай нықлы хауылық, оңыштар, ғайле бәқетті, һәм мына хіздің осы тілектәргізді тұрмашқа сырып, қауанып, балаларыңыздың изгілігін көріп, бәқетлі яшауыңызды тілейміз. Һәм мына шу башқұрт ойышмайынан правительственная телеграмма. Уважаемая Лима Галиевна, от всей души поздравляю вас с юбилеем. Преданность, искусство, педагогический талант и непревзойденное мастерство сделали вас гордостью не только Татарстана и Башкортостана, но и всей России. Ваш многолетний труд является образцом служения культуре и неоценим вкладом в сохранение национальных традиций, воспитание новых поколений таких артистов. В этот знаменательный день примите искренние пожелания крепкого здоровья, прекрасного настроения и благополучия. Депутат Государственной Думы Российской Федерации, председатель Президиума Всемирный Курултай Башкир Эльвира Ринатовна Айткулова. Башқұртстандан Лима Гали қызы. Башқұртстан Республикасының мәдениеті һәм сәнғатын өсіруде тос үлеш индіргені үшін Башқұртстан Республика мәдениет министрі Әмина Ивлевна Шафикова. Это фонд Мустай Карима, вот уже поздравили. Хочу сказать, мы Лима Галиевной в команде партнеров реализовали проекты вместе при поддержке президентского фонда культурных инициатив, культурный центр Залесной, Курултай Башкир, Татарстана вместе и успешно. Дай Бог, чтобы всегда так было. И вот последний прошлогодний, это было посвящен Мустай Кариму и фонд, при поддержке фонда Мустай Карима. Вот поздравительный адрес и цветы. Я знаю, Лима Галиевна детство свои проводила в Абзелевском районе. Вот это курай, который рос в этой Абзелевском районе, я сам лично отрезал, принес. И хочу, вы любите родные края и мелодии курая, и попробуйте сыграть отрывок мелодии Урал.
Күркәм юбилейгез менән. Рахмет сезгә. Юбиляр Лима Галиевна Кустабаева, ваши бурные аплодисменты. Уважаемая Лима Галиевна, мы просим вас пройти в зрительный зал и насладиться сегодняшним вечером. Hürmetli tomoshabchilar, юбилей kechasini davom etamiz. Xalqimizning milliy san'atida bizning osilimizni saqlay turgan ko'rkam tariximiz shog'la. Ularda bizning shonli o'tganimiz, donli bugungimiz ham umidli kelajagimiz. Bir yaş yigit Солист Алмаз Сафин.
Солист Татарстанның атказанган артисты Илмир Мөхәммәтҗанов.
Yağmur tamşısı düşmüşe şaşır aşılmaz. Jırlamışa yüreğimde yalgın basılmaz. Jırlamışa yüreğimde yalgın basılmaz. Yaşamadır dostlar tadı, yüreklerde şın yaradı. Üzülüp siysen yansın ki sen ağırmamalı. Üzülüp siysen yansın ki sen ağırmamalı. Aşkayım yanında seni görenim. Yalnız ağda bilirken seni görenim. Yalnız ağda bilirken seni görenim. Yaşamadır dostlardı, yüreklerde şır yaradı. Üzülüp siysen yansın ki sen ağır ağladı. Üzülüp siysen yansın ki sen ağır ağladı. Yaşamadır dostlardı, yüreklerde şır yaradı. Üzülüp siysen yansın ki sen ağır ağladı. Üzülüp siysen yansın ki sen ağır ağladı. Üzülüp siysen yansın ki sen Солистлар Татарстанның атказанган артисты Фәнил Файзуллин һәм халыкара конкурслары лауреаты Инзилә Самитова. Хөрмәтле тамашачылар, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең киләчәге турында кайгырып, 1982 елда Лима Галиевна ансамбль каршында балалар хореографик студиясын оештырды. Бу студия берничә буын сәләтле Татарстанның атказанган халык артистларын тәрбияләде. Бүгенге көндә дә үз эшен инде балалар вокаль хореографик студия буларак дәвам итә. Аның җитәкчесе үзе дә шушы студияда беренче адымнарны ясаган хәзер инде Татарстанның халык артисты Ләйсән Хәметова. Безнең авылда йолдызлар яна диләр яктырак. Кызлар би кара каршы, карык, кайсы яхшырак?
Hürmetli тамашачылар, Лима Галиевнаны Құтлы Оныгы Аухадиев исемендәге Казан музыка коллегияте студенты Камиля Юсупова. Баянда Татарстанның атказанган артисты Марсель Вахитов. Каршы алыгыз. Дебюты белән Камиля Юсупова. Алкышларыгыз, дуслар. Юбилярны гаиләсе котлый. Тормыш иптәше Зирәк Юсупов, улы Тимур, килене Гөлназ, оныклары Камиля һәм Мәликә. Алкышларыгыз, дуслар. Hürmetli тамашачылар, мына мен сіздің алдыңызда бүгінгі юбилярның хәләлі болып, аны мақтарға тиіштірмін. Әмма татар мәқалы менің үшін изгірек. Аны қабатлап тұрмайым, әр татар аны. Татар ирләре әр хәлдә ол мәқалыны yurtta. Быел безнең өйләнешүебезгә Алла бирса 55 яшь тула. Менә шушы 2-5ле саны белән Безнең яшәешебезнең, безнең бер-беребезгә булган мәхәббәтебезне шушлай бәялибез. Рәхмәт, әни, син һәр вакыт янымда булдың, һәр вакыт җанымда булдың. Сүзді улыбызның гаиләсенә. Зур рәхмәт әйтәсем килә бөтен тамашачыга, кем килде монда, кем бу залда. Зур рәхмәт шул сәнгать яратучыларга, кем хәтерле бөтен бу легендар алтын фондны, бөтен номерларның ветераннарга кем килде, яшьләргә кем килде бу залда. Зур рахмет. Хочу сказать, что я действительно не просто родился в этой семье, я родился в семье государственного ансамбля песни и танца. Я здесь вырос. Более того, даже я какое-то время ходил в эту детскую студию, занимался в вокальной студии
тоже такие есть воспоминания. И очень рад, то, что сегодня на сцене выступила моя дочка с поздравительной песней, с произведением Салих Сайдашева. И хочется еще раз пожелать маме большого здоровья, успехов творческих, всех, как говорится, благ. И спасибо еще раз нашему дорогому зрителю, то, что вы в этом зале сегодня собрались. Спасибо. И слово моей семье уже, моим продолжателям, моей супруге Гульназ, старшая дочка Камиля и младшая Малика. Пожалуйста, Кызлар. Хайырлы кич, безнең кадерле, хөрмәтле Лима Галиевна, яраткан әниебез, әбиебез. Сезне бүгенге матур юбилей кичәсе белән тәбрик итәбез. Сез дөрестән дә Татарстан Республикасында гына түгел, илнең һәрбер почмагында татар мәдәниятын күрсәтеп эз калдырган шәхес. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә менә бүген ничек сезне чәчәкләр бәйләменә төрендерделәр, матур сүзләр әйтеп сөендерделәр. Киләчәктә дә шулай ук булып калсын дип телим. Сезгә иң мөһиме сәламәтлек. Башкасы барсы да бар, Аллага шөкер. Бәйрәм белән. Шулай ук үземнең зур рәхмәтемне Айрат Ринатович, Юрий Леонидовичка җиткерәсе килә һәм аның командасына, һәрбер кешегә бүгенге чараны уздырган вакытта өлешен керткәне өчен. Бу дөрестән дә бик авыр, катлаулы, бик зур рәхмәт сезгә. Безнең әниебезне хөрмәтләгәнегез өчен. Бүгенге чарадагы һәрбер кешенең йөрәгендә üzülməslik iz qaldırır дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Исәмесез, хөрмәтле дуслар. Мин бик шатмын сез килгәнегез өчен. Рәхмәт сезгә бик зур. Сәләтле гаиләгә сезнең алкышларыгыз, дуслар. Рәхмәт. Сезнең игътибарыгызга вокаль-хореографик композиция «Тапыр-тапыр». Yürəgimdə yandırmağı şeyim bulamın yıl, artırlarında
ансамбльні оркестрі жетекшісі бош дирижер һәм солист Айрат Хайруллин. Алқышларығыз, достар! Хөрмәтле тамашачылар, 2025 елда татар җәмәгатьчелеге бийек татар композиторы Салих Сайдашевның тууына 125 еллыгын билгеләп үтте. Салих Сайдашев татар музыка сәнгатенең нигез салучы һәм Лима Галиевнаның иң хөрмәт иткән композиторы. Безнең ансамблебезнең репертуарында да бийек композиторның әсәрләре зур урын алып тора. Хәзер сезнең игътибарыгызга Кәрим Тинчуринның «Ил» драмасыннан «Кызлар җыры». Солистлар Фәридә Сумгатова һәм Татарстанның ат казанган артисты Алсина Закфарова. Sing
Enger kökte ay kavuşsa Uralda ülkeleri Kara başlı kara gözleri Bir yeni yerleri Солистлар Ойгиз Ахметов, Айнур Фаисов, Ойдар Уразбаев, Вадим Загидулин һәм Владислав Уткин.
Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Легендарный государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан. Уважаемые зрители, первое отделение нашего юбилейного концерта окончен. Антракт «Тенефис».